Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Әлмәттә яңа техник лицейда булды. Шулай ук район советы утырышында катнашты. Тулырак киләсе язмада. Ачык кабинетлар сыйныфлардан тыш шөгыльләнү мөмкинлеге һәм башлангыч сыйныфлардан ук төгәл фәннәргә өйрәтү. Әлмәттәге инженерлык лицейында заманча инновацион технологияләргә нигезләп укыталар. Нефтчеләр башкаласындагы яңа мәктәп техник белгечләр әзерли. У нас с 1 класса введены такие дисциплины, как информатика, с 5 класса наглядная физика, с 6 класса наглядная химия, в 7 классе новый предмет, как инженерная графика. Лицей Татнефть компаниясе инвестицияләр ярдәмендә барлыкка килде. Нефтчеләр шәһәре киләчәктә иң алдынгы технологияләрне үзләштергән белемле кадрлар белән тулыланырга тиеш. Фәрит Мөхәммәтшин лицейны яхшы яктан бәяләде. Башлангыч сыйныфта укучылар парламент рәисен хәтта кочаклап каршылады. Парламент рәисе район советының беренче утырышында да катнашты. Яңа сайланган депутатларга мөһим карар кабул итәргә Әлмәт районының яңа башлыгын сайларга туры килде. Дәүләт советы рәисе әлеге вазифага Рөстәм Миңнеханов исеменнән хәзерге җитәкче Тимур Нагыманов кандидатурасын тәкъдим итте. Надо поддержать человека, который взял на себя смелость, предложение президента, уже вошел в проблемы города и района. Это Тимур Дмитриевич Нагуманов. Хочу сказать, чтобы с присущей ему деловитостью, упорством находить решение дальнейшего созидательного развития моего родного города, вашу родину. Тимур Нагуманов кандидатурасы өчен күпчелек депутатлар үз тавышларын бирде. Элегрәк шәһәр советының беренче утырышында ул Әлмәт башлык итеп сайланган иде. Фанис Мөхәммәтов, Мурат Мешин, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары, Әлмәт.